Hayırlı gün isəmisiz. Bugün Tatar Inform matbuğat üzerinde biz Tatar küreşi sportunun usışı turunda söyleşemiz. Bizning qonaqlar Ravil Nig'manov, Rossiya Küreş Federatsiyasining vitse-prezidenti, Farid Shayxiddinov, Küreş bo'yicha Rossiya jilma komandasining bosh treneri, Ozod Nurmuhamedov, Rossiyaning Küreş bo'yicha sport ustasi, Dunyo kubogi egasi, Rossiya chempioni, ham Bulat Musin, shulay tanilgan küreşchi, Rossiyaning sport ustasi, Rossiya chempioni. Hayırlı gün isəmisiz, hurmatli qonaqlar. Hem birinci soru sizge dürtügizge de bulur bir atlı süyepçiler Ferit Efendi. Siz başlarsınız. Tatar küreşi usıştemi diyen soru birisi kile. Ol bugün usıştemi. Elle ol bir urunda tutkarlanıp duran mı? Elle ol kirisince hazır ortqa toypıldı mı? Mene sizin analizini iştesi kile bu. Mene bu soruğa көп қырлайтып жауап бере керек деп ойлаймын мен. Өсіштәме дегеннен әлбәттә өсішті болмасқа мұнан 10 жылдан артық элек біріншіден рәсми рәвештә біздің өзіміздің федерациябыз, Россия Федерациясы барлыққа келді. Аның жетекшісі Жадат Медхатович Минахметов. Шушы федерация толырғаннан соң біздің күреш алға табарақ кетті деп айтасы келеді. Чөнки шушы федерация ол Татарстан көрәшчеләре белән генә түгел, Россия күләмендә, Россия төбәкләре белән дә көрәшне үстерү өстендә эшли. Бигрәк тә инде үсешкә иң зур этәргеч биргән көрәшебезнең үсүгә ул 2013 елның универсиада шушында безнең Казанымызда булуы зур этәргечкә бирде. Аңа кадәр әле шуның алдыннан бик күп зур эшләр эшләнде федерация тарафыннан һәм министрлыгыбыз, безнең Татарстан хөкүмәтебез тарафыннан бу безнең көрәшне рәсмиләштерелде. Россия реестрына кертелде. Официаль рәвештә. Үсеше тагын бер ягын әйтеп китәсе килә. Хәзер инде менә без Мен өзім көрәшә башлаган 70-нче еллар башларына караганда, безнең инде көрәш секциялары бик күп ачылды. Һәрбер төбәктә, һәрбер районда, һәрбер мәктәптә дип әйтсәң дә, безнең Татарстаныбызда көрәш көлемнәре бар, тренерлар, белемле тренерлар эшлиләр. Шуңа күрә инде безнең бигрәк тә үзебезнең Татарстаныбызда көрәш көннән-көн күтәрелә, Аның белән шөгыльләнүчеләр көннән-көн арта. Әмма ләкин хәзер без ничек дип әйтергә шушы чорда көрәш үсте, көрәшчеләребез күбәйде, көрәшчеләр профессионал рәвештә дип әйтәсе килә, шөгыльләнәләр. Шуңа күрә аларның бер-берсен атуына бик барсы да бер тигез. Аны тигез булган вакытта аларның кайсы кешеләр икәнен белүе авырайды. Шуның өчен безнең менә әйтеп китәр идем мин, судьялык итүләр безнең азрак артта калды дип әйтәсе килә. Кагыйдәләрне ниндидер үзгәрешләр дип әйтмим инде, төзәтмәләр кертергә дип әйтәсе килә. Чөнки үзгәреш кертү бик зур әйбер. Безнең татарча көрәшебездә әгәр дә аның иң зур асылы күтәреп алып көндәшемне аркасына салу. Әгәр дә без аны инде этеп якканга, биреп җибәргәнгә дә баллар биреп, аларга өстенлек бирсәк, шулай көрәшкән көрәшчеләргә без инде көрәшебезнең асылы югалыр иде. Татарча көрәшебездә түгел, көрәш дигән сүздә бөтенләй югалып, без шушы үзебезнең ата-бабаларыбыздан калган көрәшебезне югалтыр идек дип уйлыйм. Шуның өчен хәзер инде кагыйдәләргә дә истәмәләр истәп, судьяларыбызны да укытырга кирәк. Шул вакытта гына без алга тагын да китә алырбыз дип өметләнәм. Рәхмәт, Равил әфәнде, сезнең фикерләрегезне ишетәсе килә. Мин бу федерациянең вице-президенты булам. 4 ай элек менә Жадат Медхатович безнең президент чакырды эшкә. Минем истә администрация эше федерациянең. Менә хәзер Фәрит әфәнде әйтте дә,
Без регистрга кертелгән, но хәзер безнең бөтә аккредитация, безгә яңа аккредитация кирәк, безнең татар көрәшенең. Шул эшләр минемстә. Тагын да бөтен организация буенча бөтен мероприятиялар. Көрәшнең Россия первенствосын, Россия чемпионаты, дөнья чемпионаты. Шуны оештырырга, шул администрация өчен алып барырга бергә туры киләчәк инде, но мин аның бөтен документлар белән эшләячәкмен мин үзем. Безнең эшкә керә Россия министерство, Россиянең спорт министрлыгы, алар белән эшләргә, анда бар отдел развития традиционных видов спорта дип атала. Шулар безне алып баралар, курируют итәләр безне. Тагын да әйтәсем килә. Менә бер айлык мин Төркия барып кайткан идем. Анда булды бөтен дөнья этнический традиционный виды спорта дип атала торган форум. Аның президенты Эрдоганның президент, Төркиянең президентының зур малае, президент булып тора. Шунда булды 56 илдән бөтен федерациясының представительләре булды. И һәрбер кеше сөйләде үзенең проблемаларны, кайсы вид спорта, настольный вид спортлар, краш, бөтен азиатский, бөтен Африка халкының краше бар, үзенең краше. Һәрбер илдән шул представительләр сөйләделәр үзенең проблемаларны. Но бездә Аллага шөкер без ул проблемаларны үттек уже 10 ел элек. Безнең хәзер Фәрит әфәнде әйтмешли реестрга кертелдек. Шул направление безгә һәр тутырга кирәк и развитие алып барырга алга. Демәк, сез инде төрки халыкларның проблемалары белән чагыштырганда, менә бу көрәш үсешен сез чагыштырганда, гафу итегез, бездә проблемалар әзрәк дигәнне күрдегез. Чагыштырмача. Без уже башка халыкларның көрәше белән чагыштырганда. Анда шундый спортбал, настольный вид спорт или шул краш буенча аларның үзләренең спортлары әле алар только чыгаралар аны, алды вид спорты да түгел ул. Ул регистрация үтмәгән. Аларның бар шундый менә бер халкының краше бар, но алар әле үзләре генә авылларда крашәләр, теге уровеньга государственныйга әле чыгармаганнар. И без менә аларга, как без опыт уже безнең бар, без аның белән опыт белән бүлештек. Ул халык белән ничек без менә эшләдек. Алар ул опытны алып, аннары илләренә кайтып инде шулай ук реестрга кертеп, шул развитие алып баралар тоже үзләренең илләрендә. Демәк, төрки халыклар арасында татар халкы бердән-бер халык үз көрәшен үстергән. Шулай булып чыгамы? Юк, ул краш дип атала, но шул дәрәҗәгә үстергән. Бөтен правилалары икенчерәк. Безнең менә хәзер тоже үзгәрешләр кертелгән крашка. Без хәзер сөлгеләрне бәйләп крашабыз. Әлеге ул кулга только бәйләп крашадырык. Аларның кайсы бер халыкның бар, алар даже аякларына шулай билбау нитеп крашалар. Ну, различный вид. Рәхмәт. Әле тагын бу сорауга әйләнеп кайтарбыз. Азат, шул ук сорау сезгә. Сез бүгенге көрәшкә анализ ясасагыз иде. Исәнмесез, мин Рауил Ильич һәм Фәрит Сәгъдиев әйткән сүзләр белән килешәм. Бу үсеш буенча бөтен бер чагыштырудан тора бит. Әгәр дә менә сез сорау бирдегез, төрки халыклар арасында татар көрәше иң үскәнеме дип, шулай бит. Менә әгәр дә чагыштырабыз икән Россия Федерациясында, безгә көрәш федерациясе белән күп җирләрдә булырга туры килде. Россиядә инде. Ул көрәшче буларак та, гомумән хөкемдарлык буларак та инде күрсәтү, показательный выступление дип әйтик. Чагыштырып әйтергә бар, менә без булдык Хакасиядә беренче ел элек. Аларның үзләренең көрәшләре бар. Булдык Чувашиядә, аларның үзләренең көрәшләре бар. Бүгенге көндә Чувашия, ул менә без 2013 елда Россия көрәш федерациясе көрәшебез
бөтен Россия төре булып танылды. Ә чуашларныкы алар менә без күтәрелгән этапта, астагы этапта калдылар инде. Раздел национальных видов дип әйтик. Безнең хаккасларныкы аларның тагын да астарак этапта. Безнең бит инде дөресен әйткәндә стартовые позиции были одинаковы дип әйтергә кирәк. Үсеш чорында шулай бит. Хәзерге көндә татар көрәшен Россиядагы бөтен төрки халык көрәшләренә караганда да инде беренче урында дип әйтү ул урынлы, и аннан инде бүтән көрәшләр өйрәнәләр, бүтән төрләр өйрәнәләр. Дөнья күләмендә килгәндә әлбәттә лидер позицияләрнең берсе, ләкин без беләбез кыргыз көрәшен, беләбез казак көрәшен, шулай бит. Аларның шулай ук үсешләре бар, ләкин аларның менә кырыйдан мин спортсмен буларак чагыштырсам, аларның колларында дөресен әйткәндә алар дәүләт төре, безнең дәүләт төре буларак баралар. Бердән-бер милләтнең спорт төре, аларның бөтен дәүләткә бер төр дип әйтгән, шулай бит. Икенче яктан көрәш үсеше, әгәр дә спортсмен күзлегеннән караганда, безгә кирәк иң беренче чиратта спортсменга ниндидер үсеш турында сөйләгәндә ярышларның стабиль булуы кирәк. Әгәр дә без инде бөтен Россиядә бөтенебез дә шөгыльләнәбез, инде мәктәпләр ачыла икән, ләкин дөнья чемпионатлары, дөнья беренчелекләре булмый икән, нинди үсеш турында сөйләп була, шулай бит. Менә ел сайын Россия дөнья беренчелеге, ел сайын дөнья чемпионатлары, халыкара турнирлар, бу инде көрәш үсеше өчен һичшиксез беренче сорауларның берсе. Әгәр дә көрәшче ел башында үзенә максат куеп, мин Россияны там, Россияны уткач мирны там, дөньяны там дигән максат куеп, шул максатка ирешү гарантиясе була икән, инде спортсменга бу вакытта үсеш була. Ел сайын, менә без беләбез икән киләчәкне, шулай бит, анда спортсмен мастер спорта международного класса, заслуженный мастер спорта. Менә ул бу система эшләгәндә көрәш турында сөйләшеп була. Үсеш турында. Икенче яктан караганда, тагын менә сез әйтеп киттегез, Фарис Үзенчә әйтеп китте, сабан туйлар турында. Мин көрәшнең үсеше техник яктан һәм көрәш төре буларак үсеше бик зур бүгенге көндә. Ләкин без икенче яктан оттыра торган як бар. Ул да булса, сабан туйлар, көрәш безнең милли компонент буларак үсүдән әзрәк туктады дип әйтер идем. Менә сабан туй бара, без чыгабыз формадан, безнең үзебезнең правилалар, инде без хәзер татарча көрәш дип аталмыйбыз, шулай бит, дөнья күләменә чыгабыз. Көрәш дип аталабыз. Безне аңларга тиеш халык, бөтен халык. Ул бит безнең көрәш, милли көрәш. Аны халык аңларга тиеш. Әгәр дә инде сабан туйда теге традиция буенча гына көрәш калып, ул көрәшне халык аңламый икән, ул үсеш әлбәттә инде үсеш турында сөйләгәндә икеле дип уйлыйм. Карашны. Бу бер як мәсьәлә. Монда тагын бер мәсьәлә бар. Мин күбрәк хәзер менә дусларым минем сәнгать өлкәсеннән бар инде Нурбәк Батулла, шулай ук бөтен дөнья татар яшьләре форумындагы егетләр, җитәкчеләре белән аралашабыз, егетләр белән күп кенә илләрдә, менә узган елда гына без Парижда булырга туры килде, Сеулда, кадәр Япониядә булдык, кадәр Эстониядә, Литвада без көрәшне күрсәтеп, теге показательный выступление дип әйтик, шулай бит. Менә монда без әз генә инде сизәбез үзебезнең көрәштә, инде аны техник көрәш төре буларак түгел, сәнгать буларак та күтәрергә кирәк. Без мәсәлән чыгабыз, Сеулга чыктык узган елны, Көньяк Кореяда. Безнең барлыгы 16-17 төр катнаша. Шуларның бер 12-се карате. Берсендә уңга кычкырып баралар, берсендә сулга кычкырып баралар, берсендә башында ак яулык бәйләнгән, берсендә кызыл яулык. Шуның белән аерылалар. И тавышлар, кычкырай, музыка бетте, бөтенсе бер төсле. Төрле халыкларныкы карате. Ләкин халык аны кул чабып карый, аңа сөенә, аны бөтенләй икенче төрле кабул итәме? Аларның сәнгать дәрәҗәсендә матур итеп куелган показательный выступление. Алар аны номер буларак кабул итәләр. Театр номеры, спектакль шикелле карап утыралар. Менә безнең шул якны
инде әкрен генә бәлки спектакльләр, театрлар аша, бәлки ниндидер мюзикллар аша, һәм шулай ук инде отдельно теге федерациядән ниндидер направление буларак, сәнгать буларак аны күбрәк кулланышка кертергә бу инде икенче һичшиксез кирәкле юл дип уйлыйм развитиега. Менә шулар. Рәхмәт Азат фикерләрегез өчен. Булат, сезгә дә шул ук сорау, сезнең анализ. Мен бұл сұрауларға спортсмен боларак жауап бере аламын. Әйе. Менімше, мен 2 ел рәттән Россия чемпионатында чемпионға ие болдым. Шушы вакыт içinde федерацияда сизелерлек прям кескен үзгәрешләрне сизәм. Менімше, менә хәзер вакытта көрәш ярышлары стабиль рәвештә оборотларын алып бара. Һәм шул оборотлары менімше көрәш үсешендә бик зур роль уйный. Минем өчен тагында яңа үзгәрешләр кичерер өчен көрәшне теге дөнья күләм киңлеккә чыгарыр өчен минемчә күбрәк дөнья күләм конференциялар узарга кирәк. Бу һәм дөнья күләм теге сборлар, төркемнәр ясаулары кирәк дип уйлыйм. Рәхмәт. Хәзер инде журналистларның сорауларына күчәбез. Беренче сорауны Татар-Информ агентлыгы журналисты Рузилә Мөхәммәтова бирер. Ул безнең мәдәни журналист һәм ни өчен без бу пресс-конференцияга мәдәни журналистны чакырганны менә Азат өлешчә ничектер әйтеп тә китте дияргә була. Без журналистлар ягыннан менә шундый фикер ишеттерәсе килә сезгә. Бүгенге көндә татар көрәше турында язучы бер журналистлар төркеме формалашты. Һәм алар бик профессиональ дәрәҗәдә көрәш темасын яктырталар, язалар, ләкин ул журналистларның язганын күп очракта гади халык аңлап бетерми. Анда техник элементлар турында языла, көрәштәге гаделсезлекләр турында, ләкин көрәш белән даими кызыксынып бармаган, аның кагыйдәләрен белмәгән кеше ул язмаларны аңламый. Шуңа күрә көрәш турында гомуми рәвештә язарга кирәк дигән нәтиҗәгә дә без киләбез кайвакытны журналистлар, коллегалар белән сөйләшкәндә. Аны сәнгать төре дәрәҗәсенә күтәрергә кирәк. Һәм бу очракта сезгә бәлки менә чыннан да мәдәни журналистлар белән дә эш алып барырга кирәктер. Милләт темасына, татар милләте темасына, гореф-гадәтләр темасына язучы журналистлар белән. Шуңа күрә беренче сорау бирү хокукы Рузиләгә. Рәхмәт итегез. Менә көрәшне, милли көрәшне татар халкының түбәтәе, эшпишмагы шикелле үк менә ниндидер бренд дәрәҗәсенә җиткерү өчен тагын нәрсә эшләргә мөмкин? Бренд икән. Димәк, аны уже минем кебекләрдә аңларлык дәрәҗәдә булсын инде спорт белән шөгыльләнмәгәннәр. Һәм тагын бер сорау, сез спорт журналистларының язуыннан канәгатьме чынлап та? Алар чынлап та көрәшне бөтен халыкка аңлаешлы итеп бирә алалармы? Бу кемгә? Чиратта җитәкчеләргә, наверное. Фәрит әфәнде. Менә сез бу сорауларны бик дөрес бирдегез. Чөнки әгәр дә без күпмәгәнә тырышмасак та, тренерлар, көрәшчеләр инде генә ярышларда катнашмасак та, әгәр дә сез булмасагыз, журналистлар булмаса, безне аңлап, профессионал рәвештә язып чыга алмасагыз, менә беренчедән безне халык күрмәс иде, безнең көрәшнең үсеше төрле якларга таралмас иде. Сездән башка бит инде безне халык белмәй. Менә сезгә кыска гына үрнәк итеп әйтәсем килә. Менә 70нче елларда бар иде безнең журналистыбыз Илдус Илдарханов. Ул менә мәсәлән безнең Муса Җәлил призына ярышлар үтәдер иде 3 көн. 3 көндә дә ул профессионал рәвештә кем белән көрәшкән, кемне ничек яккан, Ватарам Татарстанның безнең төп газетебез иде ул вакытта инде Татарстанда язып чыгып, беренчедән көрәшчеләрне бөтен Татарстанга таныта иде. Икенчедән уларны дөрес иттереп, аңлатып, матур иттереп халыкка бирә аладыр иде. Шуның өчен мин әйтәсем килә, мин турысын әйтәм сезгә. Без менә мин тренер буларак та, җитәкче буларак та, әле безнең соңгы елларда көрәшебезне яктыртучылар күп дип әйтмим. Баралар, беренче җегетләр алар, һәм шул ук бер кешеләр, фамилияларын сез беләсез дә, һәм шулар соңгы елларда иң яхшы язучы булып исәпләнә.
әмма ләкин бу гына безнең җитешми. Безнең һәрбер ярышыбызны ул район күләме, ул республика күләмендәме, Россия күләмендәме, дөнья күләмендә үткән ярышларны яхшы иттереп, яктыртып барсак, халыкка киң дәрәҗәдә таралган булыр иде. Шуның өстенә эшләми безнең менә шушы без үткән чорда гына да 40-45 ел эчендә генә булган никадәрле безнең батырларыбыз булды. Дани Галиевләрдән башлап, анда бик күп батырларыбыз пайда булдылар, мәйдан тоттылар. Шул кадәрле итеп халыкны куандырдылар, сабан туйларда, ярышларда, әмма ләкин алар турында китап язулар бик әз дип әйтә аласым килә. Минем үземнең менә алай теге җатлыгып укырым, шул кешеләр турында шуның өстенә менә 70нче елда башлаганнан бeri көрәшкән барлык көрәшчеләрне хәтерлим. Шул кадәр алар әлдә күз алдында торалар. Үсештә дип әйтсәк тә, хәзерге көрәшчеләрне мактасак та, ул вакыттагы көрәшчеләребездә бер дә ким түгелләр, үз вакытчаны алар мәйдан тоталдылар, халыкны үзенә тарталдылар. Тагын бер безнең Казанга керә торган көрәшкә артка тартылучы әйберләрнең берсе, соңгы берничә елда безнең заманында 7 Сабантуй булып, 7 район көрәшчеләре барысы да үзләренең урынын табып, үзенең үлчәү авырлыгында кайсысыдыр абсолют батыр булып калып, үзенең районында аңа ниндидер ымтылышка этәрәдер бу Сабантуйлардагы халыкка күренүе, халык арасына керү, үзенең көрәшен күрсәтүе. Әмма ләкин никтер соңгы елларда бер Сабантуй бөтен халыккаларга да барга авыр, кайынлыкка, мәсәлән, Юдин бистәләре, Яшел үзән янында урнашкан Асиновы, Урман арты бистәсе, Залисын йөртәләр. Ничек итеп анда 30-35 километрдан әби бабайларга бара алсыннар инде. Алар ләззәт ала алмыйлар, алар кешеләребез анда бара алмый күрә. Алар ягыннан карасаң да бу безнең көрәшне күрелмичә кала, үсешкә аякчыла дип әйтәсе килә. Көрәш рагайды халыктан. Көрәш Сабантуй аркасында без артка бара башладык. Сабантуйлар азарак үтә. Казанда бит хотя бы мен әйтәсем килә инде. Менә шул чараларны халыкка һәрбер районның үзенә хотя бы бер 3-4 Сабантуй безнең Казаныбызга үткәрсәләр, бу да көрәшне үстерүгә, этәришкә беренче чараларның берсе булып торыр иде дип әйтәсем килә. Бренд мәсьәләсендә ничек тагын брендка әйләндерергә көрәшне менә гади кешегә дә барып җитәрлек бренд итеп. Татар халкының бренды итеп. Татар халкының ул былай да инде бренды булып тора безнең көрәшебез. Аз ни өчен, аз халык өчен. Менә мәсәлән, сез үзегез үк әйттегез, без бит танылган җырчыларыбызны беләбез, артистларыбызны беләбез, алар турында китаплар чыга, тапшырулар чыга. Шуннан да татар көрәше батырларын менә герой дәрәҗәсендә Галиевны мин ишеткәнем юк, бу минем дә гаебемдер бәлки, ләкин аны ничек киңрәк танытырга кирәксең менә. Шул турыда әйтеп киттем бит инде. Сезнең шундый безнең баһадирларыбыз турында белешеп барып, туганнарына барып, язып, исән булса күрешеп, шуларның үткән көрәш юлларын чагылма китереп, язып, яшьләргә ул үрнәк буларлык иттереп китап чыгаралсагыз, менә китапларсыз, бәлкем хәзер инде интернет газетлар да бар, аларга яктыртып даими рәвештә яктыртып барылсын дип әйтәсе килә. Әле менә 80-90 елларда даже безнең шундый кешеләребез булды. Менә үзебезнең көрәшчеләр арасында Маршал Кадиров берничә ел рәттән атаклы көрәшчеләр турында үзе язып барды. Үзе көрәшче, үзе мәсәлән мине белә миңа килеп әйтә, менә бу юсы синең язам давай, син менә утырып сөйләшә гәлә дип. Менә шундый нәрсәләр оештырылса, халык белер иде. Но Дани Галиевны белмәү сезне гаепли алмыйм, әмма ләкин Дани Галиев белмәгән кеше бөтенләй дә көрәшне белми дип әйтәсем килә. Ачуламагыз. Рәхмәт. Азатның да стисе килә бугайм, Азат. Сездән әйтәсез түгел инде. Нәрсәдән әйтәм? Мин килешмим сезнең татар көрәше бренд түгел дигән сүз белән. Бәлки аны халыкка ничектер якын айтып, яки аны ниндидер дәрәҗәгә генә чыгарга кирәктер. Ләкин татар халкының бренды ул Сабантуй шикелле, ул эш-эшмагы шикелле. Менә мәдәнияте бар татар халкының, җыры бар, сәнгате бар, көрәше бар. Аны бөтен дөнья белә. Шулай икән.
Ләкин менә аны ничектер яхшы дәрәҗәгә күтәрә, анысы икенче мәсьәлә, анысы бренд булдыруга катышы юк. Шулай бит? Икенче вопрос журналистлар буенча икенче сорау. Бу икенче брендны популярлаштыру. Бүгенге көндә ул как бренд, ул бренд. Әлбәттә. Икенчесе журналистлар турында килгәндә, теге хәзерге журналистлардан сез канагатмы дигән сорау бәлки шулай ук бик дөрес түгелдер. Алар эшлиләр. Әгәр алар белән канагат булып була, әгәр алар акча түләп торсаң, шулай бит. Или канагат булмаска була. Бүгенге көндә мин белән менә бер 7-8 журналист, менә Фәрис Сәгъдиевич әйтеп китте, һаман бер көрәш темаларына яза торган. Без аны яратып укыйбыз, карап барабыз. Ләкин алар бөтенесе шулай ук татар көрәшен яратканга, татар көрәшенә мәхәббәтләр булганга күрә йөриләр, шулай бит. Һәм фанатлар, алар язалар, алар йөриләр ярышларга. Әлбәттә, безнең журналистикада шусы күп. Мәсәлән, менә аналитик журналистика татар көрәшендә юк. Аналитика. Анализлау. Әлбәттә, сез әйтеп киттегез, хөкемдарлар турында, ниләр турында, гаделлекләр турында язалар. Бу бит бер өлеш кенә, кичкенә генә бер өлеш. Ләкин менә без ачып карасак, любой төрләрдә. Домашний кухня. Ул бит кичкенә генә бер өлеш кенә. Менә аналитика булса, көчле аналитика, приемнар буенча ниләр күп, аның төрләре күп, без ул турыда сөйләшкән дә бар. Бу бер направление. Икенче направлениене безгә күрсәтте Айдар Шаймарданов, шулай бит, ул Манзара премиясын уздырды, ул журналистика белән, ул теге көрәш белән җыр сәнгатен бәйләргә омтылды. Бу шулай ук бит зур яңалык. Инде шулай ук бер зур плюс. Икенчедән, менә хәзер сез сорау бирдегез мәдәни яктан. Әйдәгез, килегез ярышларга, мәдәният ягыннан яктыртыгыз көрәшне, бүтән күзлектән карарга. Бәлки безгә көрәшләрне генә, теге ярышларны гына обсуждать итәргә түгел, бәлки инде ниндидер мәктәпләрне, школа дип әйтик инде, көрәш мәктәпләрен, көрәш секцияларын, андагы шәхесләрне, инде ниндидер урыннарда эшләүче гади кешеләрне, бәлки аларны күрсәтергә кирәктер, шулай бит, әзизләп халыкка. Бәлки аны сез әйтмешли мәдәният ягыннан күрсәтергә кирәктер шул кешеләрне. Бөтен тармакларда эшләсә журналистика, ул инде халык каян белә көрәшне, әлбәттә журналистика аша белә. Ул аның көзгесе бит. Инде Россия көрәш федерациясының җитәкчеләре монда утыра икән, без конференцияда утырабыз икән, значит, бу тарафтан ниндидер алга китеш тагын да көчәерергә тиештер дип уйлыйм, шулай бит. Менә шул. Менә бу уңайдан тагын бер сорау, кичкенә генә. Көрәш ярышларына килгән тамашачылар соныннан сез канәгатьме? Күп кеше кызыксынамы? Сез әйтегез. Хәзер бер-ике сүз әйтергәм шул. Без бит бөтен Россиянең федерациясе көрәшнең Татарстанда и Башкортстанда ул булган көрәш. Төрле регионнарда хәзер без 18 федерация безнең хәзер бар безгә керә. 18 регион российский, тагын 5 федерация документларны җыеп уже биргәннәр. Региональный Минспортларга. Бөтенесе бергә 23 федерация безнең региональный федерациябыз бар. Популяр итү безнең көрәшне, безнең белән сезнең эшебез. Без как федерация, журналистлар безгә кирәк, потому что журналистлар аша бөтен информация чыга. Менә хәзер без яңа торабыз үзебезнең сайтыбызны, соцсети бөтенләй и менә монда килгән безнең белән эшли торган Рөстәм Хасанович дигән малай, ул безнең связь була журналистлар белән, телевидение, радио белән. И ул тоже менә хәзер генә эшкә килде, 1-2 ай, уже 2 айда без сайтны обновили, яңа булды безнең сайт. Тагын әйтәсем килә, без даже бөтен дөньяда без популяр итәргә көрәшне без тоже безнең өстебездә кала. И Международная федерация, ул тоже безнең кулда, Җәүдәт Мидхәтов президент Международной федерации булып шатлана. И безгә Россия уровеньга и дөнья уровеньга чыгып, статьялар кирәк, заметкалар кирәк, ул уровень кирәк. Шуңа күрә бөтен безнең үткән мероприятиялар, көрәш бар. Журналистлар, видеооператорлар, бөтен телевидениене без алар белән эшләргә тиеш. Менә хәзер безнең бер договор без төзедек.
быйылға біз шлибіз Матч ТВ каналы белән. И беренче программа уже апрельның азагында майда чыга. Алла білсе шундай программа 26 минутлык. Анда бөтен Россияга біз информация бирергә тиеш. Беренчедән. Нәрсә ул краш, каян чыккан, безнең нинди традиция, нинди халык аны хәзер краша ул сабан туй нәрсә ул. Шундай аннары бездә планда эш шундай программа чыгарга. Ул бер айда 10 повторение булып, шулай чыгачак. Ул матч спорт, матч ТВ, наш спорт дигән программасында була. И аннары новостной или ничего, анонсный, анонсный новостьларда чыга уже чемпионат Россия чемпионата и дөнья чемпионатыдан соң шундай 3 минутлык чыга шундай обзорный новость инде. Безнең задача бөтен Россия Федерациясының, краш Федерациясының, безнең задача Россия буенча популяр итәргә ул крашны. Рәхмәт. Һәм инде журналистларның тагын сораулары бар. Рәхим итегез. Здравствуйте, ТНВ Марат. На русском вопрос. Что сегодня мешает развитию борьбы? Кому вопрос? Кто ответит на русском, главный ответ нужен. Рауиль Эфенди, сез әйтәсезме? Жауап бересезме? Пожалуйста. Ну, вопрос такой в лоб, что мешает. Наверное, легче будет отвечать, что помогает и как мы идем вперед. Но какие-то препятствия, наверное, вопрос, если перефразировать, лучше сказать, какие препятствия есть на пути. Вот, повторюсь еще раз, в Татарстане и в Башкортостане это государственная политика. Краш – это национальный вид спорта. Раньше этот вид спорта назывался татаро-башкирская борьба, называлась. Сейчас это убрали, остался краш название. И поэтому, в принципе, с изменением даже этого названия уже есть какая-то проблема. Раньше говорили татарская, башкирская борьба, все это понимали, что такое. А сейчас говорим краш, уже объясняем, потому что краш есть у многих народов, особенно у азиатских. Вот вроде бы изменяем, делаем один плюс большой, но тут же наряду бывает несколько минусов или несколько проблем. Мы уже должны людям объяснять, что такое краш. Вот поэтому, чтобы беспрекословно все знали, что краш – это выход, это вот борьба, вышедшая из Республики Татарстан и Республики Башкортостан, это многовековая традиция, которая там зародилась на Сабантуе, вот это мы должны популяризировать. В других регионах есть проблема в том, что живут татары, например, в Пермском крае. Татары есть у нас Конгресс татар. Но на государственный уровень вынести этот вид спорта сложновато, потому что губернатор вообще не знает, что такое, или там мэр города. Они не знают, что такое. Наша задача довести. То есть в этом опять-таки нам поможет там, в том числе правительство Республики Татарстан, которое в том числе все регионы между собой общаются. И в том числе, как я считаю, что наша государственная, то есть татарстанская политика должна быть наряду с татарским языком развития вот этой вот борьбы краш. Эти дела должны идти параллельно. Вот. Еще я бы сказал, что есть проблема такая, что нас сравнивают с видами спорта, как дзюдо, самбо, там, допустим, с такими видами борьбы. Конечно, уровень борьбы как бы меньше, потому что меньше народу занимается. Если бренд дзюдо, например, раскручен был, с Японии вышла борьба, и она уже раскручена была много веков, и целая программа существовала. Даже есть такое, что самые лучшие борцы и дзюдоисты были в Японии, естественно, и они чемпионат мира отдавали, просто проигрывали другим странам для того, чтобы в этой стране, откуда будет новый победитель, этот вид спорта будет развиваться. То есть такие жертвы они приносили, отдавая золотую медаль чемпионата мира для того, чтобы этот вид спорта развился в том или ином государстве. Естественно, что нам, от нас, от администрации, от тренеров зависит то, что просто надо этим заниматься. Препятствия на пути будут, но я думаю, каждый человек, который поставит перед собой цель, а мы сегодня не одни, нас много, и я думаю, что эта цель будет в какой-то момент достигнута. Только нужно запланировать и идти к этой цели.
Спасибо. Спасибо. Тагын сұраулар бармы, Рахим тегіз? Мүмкін. Күрешнең фән буларак үсәме ул, аның буенча диссертациялар якланамы, галимнәр эшлиме? Һәм бу юнәлештә сез ничек тә булса, инде шалып барасызмы? Фәнниләштерү өчен күрешне. Сіз өзіңіз де айтып бердіңіз, мен шол сұрауларына ашықлап кетмекші едім. Бек дұрыс айтасыз. Біздің мына келешекте жаңадан да жоғары дәрежеге бүтін күреш түрлеріне, олимпия түрлеріне теңнашырлық көтерер үшін бек дұрыс айттыңыз, фәнни дәрежеде қою әлі жете бітмейді деп айтасым келе. Но біздің соңғы жылдарда мүмкіндіктеріміз бар. Біздің мына деген Қазаныбызда федерал академия бар. Ақырын ғана анда біздің күресшілері біз шошы вузда оқып ерелер. Келешекте біз ойлаймыз енді алар шошы вуздарда қалып, өздерін шошы фәнни рәвіште біздің күрешімізге методик пособиялар, бигерәк те енді біздің төбәкләребезгә җитеп бетми. Пособиялар әгәрдә безнең Татарстанда инде тренерларыбыз беренчедән күп, икенчедән күбесе югары белемле булсалар, менә башка төбәкләргә, башка илләргә инглиз телләрендә, бүтән халыклар телләрендә безнең шушындый пособияларны чыгарырга кирәк. Менә бер генә мисал китереп әйтәм. Хәзер менә соңгы бу беренче ел içinde безнең Акбарыс көрәш сараенда эшләп ятучы тренерыбыз Дәүлетшин Вахиф Тимершевич шушы китап өстендә эшләп ята, берлектә шулай ук әйтеп китәсе килә Азат Нурмагомедов белән, аның укучысы белән бергәләп беренчедән, икенчедән менә аз гына алга китеш бар дип әйтәсем килә. Азат хәзер безнең шушы академияданың аспиранты, ул менә үзенең кандидатлык диссертациясын шушы көрәш турында яза, киләчәктә аның да ул әле мин уйлыйм якын киләчәктә шушы вузның укытучылары булып, укытып, үзенең укучылары булып, киң дәрәҗәдә татар көрәшен фәнни дәрәҗәгә җитештерерләр дип өметләнәбез. Но иң глобаль татарча көрәшенең үсешенә этәреш дип әйтәсем килә. Бу безнең татарча көрәш, мәсәлән, менә дзюдо ул япон көрәше, алар бөтен кешеләрен биреп, бөтен дөньяга таратып, шушы дзюдо көрәшен бик зур урынга күтәрделәр. Ә безнең бу көрәшне без татарлар, Татарстан үз өстенә алырга тиештер дип уйлыйм. Әгәр дә инде безнең хөкүмәт дәрәҗәсендә программа булса, шушы программа артында матди булышу булса, ул вакытта без башка төбәкләр белән дә эшли алабыз, аларга тренерларны укыганнар җибәрә алабыз, аларга ярышларга да килгәндә булыша алабыз. И шул вакытта инде безнең бөтен дөнья, бөтен Россия төбәгендә дөнья күләм безнең көрәшебезне дзюдодан ким түгелдер дип уйлыйм. Безнең көрәшне бик яраталар, безнең көрәшнең алымнары бер көрәштә дә мин юкта дип әйтәм, шул кадәр мотор иттереп аталар, төрлечә иттереп, бөгелеп тә аталар, яң-якка чыгып та аталар, иң башы аркылы да аталар. Кайбер җирләрдә безнең көрәшне күреп, халык бүтән халык шаккатып, кул чабып, торып басып алкышлыйлар. Рәхмәт, Азат, синең дә истисез килә. Мин үзем дә техникум физик институтын бетергәнем үз вакытында. И уйлыйм, что бөтен вид спорта любой булса, көрәш булсын, ул дзюдо булсын, или любой другой олимпийский, не олимпийский вид спорта, ул наука белән бергә атлап барырга тиеш. Безнең планнарыбызда бар отделение көрәш ачарга Павловская академияда. Хәзер уже анда көрәш бар, но пока отделение юк, анда общий берләнгән бер кафедра гына бар. И шунда бер отделение ачып, өметләнәбез, аннары кафедраны ачып шунда. Именно, чтобы һәр ел хотя бы 5 кеше, безнең 5 тренер, готовы 4 ел укып, 5 тренер аннан чыгып, аннары эшкә безнең детский спортивный школаларга барырга эшләргә. Монда
Азат үзе әйтер, ул менә шул Павловский академияда хәзер укый, и аның диссертация менә Фәрит әфәнде әйтмешли, шунда бәйләнгән шундый кешеләр безгә күбрәк кирәк иде. Азат, рәхим итегез. Рахмат. Менә Алла бирсә диссертация инде быел аспирантура тәмам була, икенче елга кандидатский итеп яклап бетеребез дип уйлыйм. Алла бирсә, менә аның белән шөгыльләнгәндә карасам, татар көрәше һәм бүтән инде барбер без инде олимпия төрләре белән чагыштырабыз. Күрәсең, ни кадәрле дәрәҗәдә безгә җитми фәнни яктан әзерлек, фәнни яктан караш. Мәсәлән, инде литературадан караганда, шулай ирекле көрәштән, шулай грек-рим көрәшеннән, шул бер көрәштән 100-гә, 200-гә якын соңгы 10 елда чыккан, без бит инде соңгы 10 елны карыйбыз, чыккан фәнни эш табып була. Китаплар, нинди генә бу бала, шушы балаларны ничек өйрәтергә, зурракларны ничек өйрәтергә, ничек аларга мәктәпкә яшәешкә өйрәтергә, ничек аларны правиланы үзгәртергә, мәсәлән, ничек студентлар белән эшләргә, ничек физик тәрбияне арттырырга көрәшчеләр, вольниклар өчен, мәсәлән, һәм башкалар, алар бик күп. Инде бу тема күптән өйрәнелгән, әллә ничә тапкыр инде бу олимпия тырышлар, бит аны бит Россияны өйрәнми, бөтен дөнья өйрәнә аны. Но, тем не менее, Россиядә без инде искиткеч зур фәнни эшләмәләр, инде программалар, ярдәмлекләр, методик пособиелар таба алабыз. Көрәшкә килсәк, бу инде алар белән кызганычка каршы чагыштыра торган түгел даже. Аны чагыштырып та булмый, ул бик әз. Мин беләм, 2004 елда соңгы диссертация булды көрәш буенча, бердән-бер дип мин беләм инде. Ул Башкорттан Полька Геннадий дигән кеше, ул инде татар көрәш дип түгел, инде башкорт көрәше дип бирә, аны үзенчә яклый шулай бит техник әзерлекне. Шуңа күрә инде беләм, кайсы бер үземнең дуслар арасында да шул көрәш темасына кирип китәргә әзер булган кешеләрне инде хәзер Равил Юлаевич әйтеп китте. Көрәш федерация ягыннан мин инде алар минем нәрсә эшләгәнне, ничек эшләгәнне белә, инде алга таба диссертация яклангач, ул әйберләрне теге Россия көрәш федерациясе ярдәме белән бәлки инде методик ярдәмлек итеп бастырып булыр. Шуңа күрә бу өлкәдә әле эшлисе эш, менә сез әйтеп киттегез бит, проблемны як дип журналистиканы, анда ул яктан бик әз. Без беләбез, Вакиф Тимершевич Давлетшин дигән Вакиф абыйны, ул элек Татар дәүләт гуманитар педагогика институтының доценты иде. Аның көрәш отделениесе бар, инде методик әсбаплар, методик эшләмәләр бар. Беләбез, Марат Ахмадиевны шулай бит, һәм тагын берничә кеше. Ләкин инде аның дагы ул методик әзерлекләрнең соңгысы чыккан 2003-2002 елда. Соңгы 5 елда инде без Россия күрәлмә чыккач, әле менә әзерләнә көрәш федерациясе тарафыннан. Ләкин алар менә тотып алып китергән бер юк. Менә шул. Рәхмәт, тагын сораулар бармы? Хөрмәтле коллегалар. Рәхим итегез, Радик. Равил, сезгә дә менә Фәрит абый сезгә инде бу. 13-14 яшьләр арасында беренче тапкыр рәсми ярышлар оештырылды. Бик кечкенә возраст түгелме? Россия беренчелеге һәм Татарстан беренчелегедә ничегрәк бәя бирер идегез бу категориягә? Мин бу күренешне оңайлы күренеш дип саныйм. Чөнки башка төр көрәшләрдә ул инде күптән бара, безнең 13-14 яшьлек көрәшләр арасында ярышлар үтә. Ул оңай тәэсир киләчәктә дә бирер дип уйлыйм. Чөнки безнең көрәшчеләребез хәзер инде 10 яшькә кадәр үк шөгыльләнә башлыйлар көрәш белән, әмма ләкин официаль ярыша алмагач, аларга ниндидер омтылышны киметкән кебек итеп күрәдер. Хәзер менә шушындый Россия күләм ярышлар оештыргач, шулай ул республика күләмендә, район күләмнәрендә сабантуйларга да шушы яшьләрне кертәчәкләр. Ул безнең көрәшебезне яшьтән үк профессиональ рәвештә хәзерлеккә китерә дип, көрәшне масса күләм беренчедән, икенчедән тагын да тирәнтен итеп көрәшләрне хәзерләүгә китерер дип өметләнәбез. Мөмкин. Равил,
быйыл булачак дөнья чемпионаты турында да әйтеп бирсәгез иде, кайчан, ничә кирәк, ничә команда көтелә? Менә беренче вопроска әйтәсем килә, безнең регламент бар. Ул юношеский первенство 19 яшькә хәтле спортсменнар, ул бөтен Россия буенча мероприятие, соревнование, ул первенство дип атала. И без обязаны дип әйтергә тиеш, обязаны аны үткәрергә первенство России среди 11-12 яшьлектә булырга тиеш. Менә былтыр безнең 2 кенә возраст булган иде первенствода. Быел уже 3 возраст. Киләсе елда өметләнәбез 4 возрастны җыеп и регионнарны күбрәк итәргә һәр ел безнең рост булсын өчен. Вот, икенче вопроска, бөтен дөнья чемпионаты планда тора. Без беренче көнне предварительный схваткаларны Теләче спорт комплекста, Батыр дигән комплексында бар. Шунда үткәрергә өметләнәбез. Аннары финальный схваткаларны Мингәрдә, центральный майданда специальный конструкция ясап, шунда уже финаллар халыкны җыеп, анда халык үзегез беләсез, иң күбе, иң зур сабантуй шунда булардыр. Анда бер 50 меңгә кеше үтә ул көнне. И шунда кич белән билгесе түгел әле көнне, или 29 или бер атнага пораньше була, ул 23 була, июньнең уразадан соң. Шул регламент чыккач, без аны журналистларга әйтербез. И шул бер көндә була, бер көн була схваткалар предварительный, и икенче көн финальный схваткаларны Мингәрдә шулай бетерәбез инде Алла берсә. Бездә предварительный заявка где-то 30 страна бар. 30 илдән киләләр. Тулы команда булмаса да, 7 вес буенча, бу тулы команда килмәсә дә, то 1-2 кеше һәрбер илдән булачак. Ну без планда тотабыз 40-тан азрак булмый дип командалар. Рәхмәт. Тагын сораулар бармы? Мөмкин. Соңгы сорау. Менә хәзер сабан туйларда төрле җирләрдә хатын-кыз көрәше дигән бер минемчә ямсыз күренеш бар. Сез ничек карыйсыз моңа? Кирәкме ул хатын-кызны көрәштерү? Мин үзем инде шәхси рәвештә әйткәндә, началап та сабан туйларында бигрәк тә матур түгел дип уйласым килә мин аны. Менә ярышларда спорт буларак көрәш безнең бит инде ул көрәшебездә олай бер юк. Шулай булгач, сабан туйларында да булмаса да бер сүз әйтмәс идек. Рәхмәт. Рәхмәт итегез, сорау бар. Зульфат Шфигулин, реальное время буенча, реальное время изданиясыннан. Мин шундый бераз ни сорау инде, мин үзем 11-нче класста укыганда инде буйга җиткән идем инде. Авылга кайттык та инде әти белән, шунда кичкенә генә бер егет 5-6 класста укыган, менә мин тездән генә, менә буквально тездән генә, кулы тезгә җитә. Мин ачуын чыгардым да, теге алдыда көрәш белән шөгыльләнеп чыкты, мин аркага салды. Мин шакатын тек, бу оказывается үзенең шул зур иптәшләренә сабантуйга каршысына, аларга каршы чыгып, финалга үтәтергән була торган малай булган икән. Шул кадәрле әзерлекле малай не, но 1-2 елдан аның әтисе үлеп китте дә, аны инде теге шундый әберләргә йөртергән кешесе булмады. И ул аның бүтән көрәш белән шөгыльләнмый. Һәм менә инде бер 15 ел үтте инде ул әбергә вакыйгага. Мин сорау бар, менә шундый җегетләрне мониторить итәсезме сез беренче теге авылларга нигә барыпмы, что менә андый кадрлар җыгалмыймы дип. Алар бар бит, алар ни түгел, алар чыгып торадыр дип уйлыйм мин. Мин җавап бирсәң ярыймы? Но мен сезнең ул булган хәл ничә еллар элек иде? 15 ел элек. Беләсезме? Бу соңгы 15 елда безнең көрәшебез Татарстанда әйтеп киттем инде бик зур этәреш алды, чөнки Татарстан көрәш федерациясен монда 15 еллар элек
Марат Готович безнең ул ауыл хуҗалыгы министрлыгының җитәкчесе үз өстенә алды. Шуннан бирле безнең менә бик күп мәктәпләрдә, бик күп клубларда каләмнәр алып кайтылып, анда тренерлар хәзерләнеп, минем уйлавым буенча, бер генә авыл зур 10 еллык мәктәпләрдә каләмсез, тренерсыз сыз авыл юк дип уйлыйм. Шуңа күрә хәзерге вакытта һәрбер талантлы бала тренер күз алдында, уларның андыйларны күрә, алар бит инде әйдәгез әле киләле монда крашикны генә түгел, әгәр дә әти-әнисе юк икән, уларның әтисенең урынына әйләнә ала, ул безнең крашчы тренер, гади тренерга түгел, алар чын педагоглар да, аларның укулары белән дә кызыксына, киләчәкләре турында кызыксына, ата-аналары белән дә нинди хыяллары бар икәнен белеп, аларга кеше итәргә крашчы гына түгел, илебезгә сәләтле, таза, сау, сәламәт кеше әзерлиләр. Демәк, республикада яңа кечкенә көрәшчеләрне җәлеп итү системасы бар дип әйтәсез килә инде. Татарстаныбызда бар дип әйтәсез килә. Сез беләсезме, ул бит инде көрәшнең бөтен максаты да шул, бөтен спорт төрләренең кешене социумга кертеп җибәрү, җәмгыятькә кертү буенча шулай бит. Аның изге максаты инде ул. Менә бөтен төрләрнең дә шул ярышлар аша үзенә максат куярга өйрәнеп, шул ярышлар аша үзен табып, кешеләр белән аралашып, ярышларга әзерләнеп, алга таба омтылу. Инде шулай булгач, Фәрис әйтеп китте, бөтен условиялар хәзер шулай итеп эшләнә. Бүгенге көндә мин үзем менә көрәш мәктәбе директоры булам, Казанда эшлим. Көрәш төрләре, ләкин татарча көрәш юк. Безнең бөтен максатыбыз да шул. Балаларны урамнан алып керергә, аларга дөрес итеп тәрбия бирергә 1, физик тәрбия бирергә 2, һәм аларны ниндидер яхшы якка, яхшы эшләргә өйрәтергә, максат куярга өйрәтергә, алга барырга өйрәтергә. Шуңа күрә инде хәзер инде бөтен мөмкинчелекләр бар дип әйтергә кирәк. Рәхмәт, Фәрит әфәнде. Степ кенә җибәреп әйтәсем килә, тагын Казанга әйләнеп кайтсак инде, безнең Казан мәркәзебез бит инде беренчедән ул бөтен дөнья татарының мәркәзе дип атала. Шуңа күрә безнең көрәшебездә шундый зур орында алырга тиеш. Беренчедән безнең Казаныбызда башка барлык төбәкләргә, үзе безнең райондагы авылларга барсына караганда да мөмкинлекләр безнең зур, әмма ләкин шушы 1000 миллионнан артык шәһәребезгә көрәшчеләр бу шушы күп дип әйтмәс идем. Игътибар күбрәк бирелсә Казан көрәшчеләренә дә. Менә мин сезгә әйтеп китәм, бер генә районда да Казанның татарча көрәштән зурлар арасында тренер штаты юк. Бу барсы да менә фанатлар аркасында тора. Мәсәлән, Приволжск районында фанат Марат Ахмадиев, Вахит районында, то есть Иделбой районында Җәүдәт Хусаинов, Киров һәм Мәскәү районында анда Николай Крылов, Илдар Хабибуллин, Авиатызыш районында шулай ук Илхам Волков, бездә инде Яңа Савин районында безнең шушы көрәш сарайыбыз, рәхмәт безнең директорыбызга, үзе штатлар куеп, көрәшчеләрне итә, көрәшчеләргә игътибар зур бирә. Шуңа күрә инде бездә бүгенге көндә безнең көрәш сарайыбызда менә дигән чемпион Россия безнең менә икесе менә монда утыра, әле тагын Тухватуллин Илмир, ул да инде 3 тапкыр Россиянең чемпионы хәзерлән, әмма ләкин район башлыклары Казанда көрәшкә игътибар бирми дип әйтсәң дә бәлкем дөрес булыр дип уйлыйм. Андары шуның өстенә үк менә безнең көрәш сарайында спорт школы бар, көрәш спорт школасы. Аның җитәкчесе Азат Нурмөхәммәтов минем янда утыра. Аның гаебе юк инде, аның әле икенче генә ел эшли. Шулай да менә шушы көрәш школасында Татарстанда безнең татарча көрәшебезнең бүлеге юк. Менә андый без спорт комитет
шәһәрнең спорт комитеты җитәкчесе белән дә сүзләрне алып барабыз. Үмитләнәбез инде 2018 елның 1 сентябреннән безгә штатлар биреп, тренер кадрларыбыз бар, үзебезнекеләр, бездә көрәшеп, бездә институтларда белем алган, шушы менә Мосин Булат, Тохватуллиннар һәм башкалар. Кадрлар да бар, бары тик штат кына кирәк. Казанда көрәшне без күтәрергә тиешбез, бергәләп. Бу мәктәп турында тагын әйтеп китәм. Инде менә бу пресс-конференцияга кадәр мин бүген киңәшмәдә булдым ул темага. Инде актив рәвештә спорт комитеты ягыннан безне яклау бар. Инде менә Фарид Суничка дворец җитәкчелегенә рәхмәт. Без бу әйберне ахырга кадәр җиткерербез дип, безнең план, беренче план дип әйтергә кирәк. 1 сентябрьгә кадәр менә мин җитәкчелек итә торган мәктәптә көрәш отделениесен ачу. Чөнки зурлар белән эшләү җайга салынган. Акбарс көрәш районының клубы бар үзенең. Анда көрәшче тренерлар бар, шулай бит. Шуңа күрә Алла бирсә яхшы нәтиҗәгә килербез дип уйлыйм. Рәхмәт. Һәм инде көрәш спорты чыннан да үсештә булсын дип телисе килә. Менә мин коллегаларга әйтәм, Булат Мусинның Инстаграмына язылырга киңәш итәм. Ул анда көрәш турында бик кызыклы постлар урнаштырып бара икән. Һәм безгә дә көрәш темасына кирип китәргә уңайлы булыр аның Инстаграмына әгәр дә күзәтеп барсак. Бик зур рәхмәт килүегез өчен. Сезнең белән сөйләшкән саен күбрәк проблемалар булуын ачыклыйсың һәм ешрак очрашырга кирәк икән дигән фикергә дә килдек бүген. Шулай бит, коллегалар. Рәхмәт, барыгызга да хәерле эш көннәре телибез. Рәхмәт. Кызык тема икән ул. Кызык тема икән бу көрәш. Спонтанный инде. Бу көрәш кызык тема. Конечно, как же. Ол безгә бирми бит ул. Туктагыз әйеме? Җибәрсезме? Яхшы.